Әгәр һәр чак ябык һәм формада булырга теләсәгез, көзге каршында һәм киемсез ашарга тырышыгыз. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшырылып, һәм бездә бүген кунакта формада булган җырчыларыбыз, минем сул ягымда яшь популяр җырчыбыз, Алтын Барс премияләре лауреаты. Шундый ягымлы тембрлы дип әйтергә мин Әлмәт кызы Диләрә Әләлетдинова монда алкышлар. Һәм дә инде аның бүгенге көндәше дип әйтик, минем уң ягымда басып торачак. Ярчаллы егетем, инде эстрадабызда ныклы тәүге адымнарын ясаучы, шулай Алтын Барс премиясе лауреаты Илшат Хамадиев. Сәлам Илшат. Сәлам Булат. Саумы Диләрә. Сәлам. Ашу бүлмәсендә сезне күрүебезгә чын күңелдән шатбыз. Инде гадәттә бил сорап алырга кирәк, аны күпме әйтсәм дә, күпме тапшырып булса да, нәрсә алып килдегез дип инде. Истәлеккә Миннән башлыйм. Әйдә башлыйбыз Диләрәдән. Булат, мин озак уйладым, нәрсә алып килдем икән дип. Ничә көн уйладың син? Бик озак. Һәм сиңа алып килергә булдым тәмле шәйләр. Пешерелгән ризыкларны әйбәтләп ашап, тәмле шәйләрне мин искә алып, Шәй эчәргә яратам. шәй эчәргә. Диләрә шәйе дип, әле монда шәй генә түгел, монда хәтта шоколадлары да бар бит аның. Рәхмәт, яман. Так, Илшат синдә. Мин инде Булат бигрәк әйбәт булды, Диләрәнең шәйләре. Менә шундый яхшы термос алып килдем син инде гастрольләргә. Күп еш йөрисең. Менә шундый инде Лейсән ясап җибәргән тәмле шәйләрне мине дә әзрәк сыйларсың шунда. Гастрольләрдә дисең, бу термостан. Менә миңа биринде алайса, карале, 2 ягда ачылды. Рәхмәт, 2 чашка да бар. Зур рәхмәт Илшат, сиңа да. Әлеге бүләгең өчен. Бу шәй һәм бу термос аңлавымча музейга түгел, минем үземә булыр инде. Тәмле көрәшебезне башлап җибәрергә вакыт җитте дип уйлыйм. Карагыз өстәлдә бераз гына күз итеп алырга вакытыгыз булды дип уйлыйм инде. Бераз гына монда ясанганда, бизәнгәндә. Нәрсә әзерлисез менә бу фарштан, ит фаршы, ит торткычтан чыккан ит, кәбестә, помидор, бәрәңге, сыр һәм башкалардан дип әйтик. Әйдә сырыгы синнән. Булат, менә мин карап торам да әйбәт. Тагын карап тоям. Мантываркагыз бармы сезнең? Мантыварка бар. Булса, мин манты ясарым, чөнки ит бар, бәрәңге бар, суган бар, чеснок бар һәм салат. Берәр нинди салат. Берәр нинди салат, әйе. Димәк, мантываркада син бәреш пешермисең, а манты пешерәсең. Манты. Кичкән бар мантываркада манты пешергәннәрен. Сездә әле бу программада. Әле бер тапкырда манты пешергәннәр юк. Ким более? Яхшы манты ашыйбыз бүген. Илшат, син инде манты пешерә алмыйсың бер ничектә. Син башка нәрсәләр кирәк хәзер. Фарш бар инде, самый основнойлары. Бар. Бәрәңге бар. Бәрәңге, суган, кишер, помидор, кыяр. Рәхәтләнеп Майда бар. Манты пешерәбез иделәр инде. Бу Илшатның шулай фирменный ризыгы манты булган инде, манты пешерә алмый, шуңа күрә Илшат Горшогыз булса, горшок пешереп карармын мин. Горшок тегелде, шүлмәк инде ул. Шүлмәк. Шундыйрак әйбер. Шүлмәктә пешерәсеңме? Шүлмәктә нәрсә пешерәсең? Шүлмәк пешерәм. Шүлмәкне ашыйбыз инде алайса. Кызык. Логично. Мин мантываркада манты пешергән кебек шүлмәктә нәрсә барган ким. Шулаймы? Бәрәңге беләндер бит инде аңлавымча. Бәрәңге белән. Пасалында шунда тындырасын. Кушырбы. Ярар. Андый бер ашап караган юк әле кем белә. Биттеге. Бәлки тәмле булып чыгар. Яшь егет пешергәне бар бит инде икән шикләндерә. Ярар уңышлы һәм берәр төрле. Берәр калган салат. Ниләрдә салат ясарбыз. Яхшы. Бик ышанасы килә нәрсәдә пешеп чыгар Илшатныкы дип диләрдә инде шигем юк. Сез кешеләр инде алар теге. Пешә. Табигаты белән пешерелергә тиешләр. Яхшы, без инде башта әйтик, сезгә ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Аларның табаларында кыздырачаксыз, нәрсәләр пешерәчәксез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган завод бар. Герман технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча завод хәтта интернет кибет ашада алырга мөмкин. Интернеттан киреп заказ бирәсең, шалт илеңә китереп бирәләр. Менә шундый ул безнең Кукмара табары һәм кәчтүрүләре рәхим итеп пешерегез. Нәрсәләрдер башларга кирәк. Башлыйбыз мантының эченнән. Эченнән Безгә кирәк булачак
сауыт. Башта сауытлар бар. Сауыт нәрсә телисез емен Илшат син дә. Горшок бармы сам? Гәршүкме? Шүлмәк. Шүлмәк дип сөйләшик без аны. Ася гәршүк дигәч мин күз алдына башка нәрсә килә. Шүлмәкләрне алыйк да Илшатка тапшырып та эшне башлыйк. Илшат, менә. Сиңа 3 шүлмәк, шүлмәкләрең әзер. Фаршны ничәтәсен? Хәзер заправляйтәбез. Фаршны. Туз сибеп, борыч һәм инде Синең гомумән сырым хәле берәр пешергәнең бармы ул җигет? бар. Безнең гаиләдә ирләр бик тәмле пешерә. Ни өчен? Каян чыгып тәмле пешерәләр синде? Кем белгән инде, әтиде. Моны хәзер заправляйтәбез. Нәрсә, сарымсакмы? Сарымсак өчен нәм дибер бар. Сезнең гаиләдә ирләр сарымсакны шул угыш аша чыгарамы әллә? Юк, алай шашында ул. Алай да чыгарсак була. Чиктә ярайды. Булат, миңа чеснокны чыгарып бир, пожалуйста. Сарымсак сиңа кирәк. Әйе. Илшатны кынан алабыз, шуннан чыгарып бирәбез ди. Илшат Шандра, мин беләм Илшатның гаиләсендә менә иратлар шулай чыгара дигән була, пешерә дигән була. Әнең әнисе шеф повар икән бит. Аңа инде обязательно Повар баласы, шулаймы? Шулай. Ничәтер бердә повар баласына ошамагансың. Мин бит үзең әйтмешли, кызгыга карап кына ошым бит. Шулаймы? Юк, синең әтиеңдә шундый формада гына дисетеге сәхнәдә икесе бергә чыгучылар, аларның теге бер комплекция. Абыеңда шундыймы? Әллә абый сезнең Абый әзрәк. башкарак име? Әнинең ризыкларын ныграк ярата. Күбрәк ашы инде, кызгысыз. Кызгыга карамыйча гына. Диләрә синең формада булу серләрен алайса сорый инде. Белмим, мин бер кашан диеталар тотканым юк. Юкмы? Әйе. Күзеңә карап әйт. Күзеңә карап әйт, алдамыйм. Әйе. Шул Ничек белмим. бар ашыйсың? Әйе. Төнгә кашашамысың бар бер Юк, андай белер дә юк. Төнне дә ашый алам. Концерттан кайткач Әйе. утырып итне бәрәңгели бер ашыйсың. Әйе, алай да ипиләп Камыр ризыклары. ашыйм. Каралысың. Нинди бәхет бит ул, Нәрсә теләгән ашыйсың, кайчан телисең шунда ашыйсың һәм ябып калыр. Илшат, Biz башладык уже. Biz башладык, әйе, башлап ушыга карап торам. Мин инде диләр син каршы килмәсәң, бераз гына Илшатка да ярдәм итештердем. Миңа чеснок кысып бирсәң монда. Азыкны бир әле. Сарымсак чыга торган берне бир, сарымсакны. Салып бирәбез аны хәзер. Җитә. Син мантыга димәк сарымсак таксасың. Бу кемнең рецепты, бу рецепт үзең уйлап чыгарган рецептме? Әни шулай өйрәттең безне. Бөтенебез. Балам, сарымсак кирәк һәр вакытта да. Әйе, тәм кертә дип Бөтен иткә. ризык кадаймы? Күбрәк киттем әллә ленчик. Юк, җитә. Я, мин инде күреп торам, син бит нәрсәне дип кулдаштырга күп икән кебек, мишә? Әйе. Тактасы. Бирәңгене һәр вакытта мин шулай. Ничә яшьтә беренче тапкыр пешергән мен кухняга кергән? Ой, бәләкәйдән үк пешерәдем инде мин. Теге яшемне хәтерләмим. Мәсәлән, беренче пешергән ризыгым. Йомырка тәбәсе. Ой, белмим, беренче класстан ук тор инде. Токмаш баса беләсеңме, кисә беләсеңме? Беләм. Ну хәзер инде теге аппаратымнан гына чыгарабыз. Аппаратына мен уйлаган мен хәзер инде ул кибеттәңне кирип алабыз дип. Синең әниң менә көне буе эштә пешереп кайта, шулай бит? Әйе. Йә кайткачта пешерәме ул, әллә пешергәндән алып кайтамы? Ничегрәк? Игә Мен башка шунда сирин, безнең мәктәптә вакытта мәсәлән бер малайның үзе әнисе эшли димәк итә. Гәҗәп пешерә микән соң бу дип әллә мәктәптән алып кайтып ашатадыр микән дип, Сездән ничек? Без инде теге Беликидән үк дигәндә, яни бик сынга халык эшли ул, менә шундай эше күп, повар кешенең һәр вакытта да. Һәм инде шуңа үзебезне дә пешерергә өйрәтә идең, шунда минем абыем бик оста пешерә. Аңладым, инде комплекциясы башка булгач. Күбрәк ул пешерә иде инде менә шулай, үзе дә пешерә иде. Әйе. Яни менә шулай. Кемнең вакыты бар шул пешерә? Аңлашылды. Димәк, идеалда бүленеш юк инде сездә. Юк. Кем иртәрәк кайта? Кем иртәрәк кайта? Юк. Аны бәлки чаптан дигәннән инде безнең Илшат та һәм дә Диләрә дә бик кичкенәдән үк җырлый башлаганнар. Илшат башлаган 3 яшьтән. Синең дә уздырган. Диләрә башлаган 4 яшьтән. Нәрсә булды ул? Ничегрәк булды теге бакчада вакытта? 4 яшьтәге бәләттә бакчалар булар инде. Безне мине инде шәхсән күреп алды минем укытучым. Тәрбияче, әйе. Карамы бу кыз әнигә әйткән инде ул миңа бу кызыгызның таланты бар, идегез әле берәр конкурска катнашып карыйк әле дип. Әни әйе дигән инде. Йөртсәгез, пожалуйста. Шул барып, помню, шәһәрдә икенче урын алып кайткан вакытта. Минем әле грамотым һаман да Әлмәт шәһәрендә ям. Бу инде 4 яшьтә әле сакланамы ул грамота? Бар һаман иде. Аннан соң китте.
музыкальный мектепке кірдім аннары баян классына. Баян. Диләре кирәк булса, күбәләгем туал дәресе, Шопен, Бах, шулай ук кемнәр безнең Моцартларның көйләрен нотага карап уйнап та бирергә мөмкин. Баян туккан бармы соң вакыт тапканга? Эй, хәзер бик сирәк инде. Сирәк. Тәмамладыңмы соң син мәктәпне баян? Тәмамладым, 7 ел укып чыктым. Ни өчен фортепиано түгел, ни өчен баян менә? Белмим, әни бәләкәйдән үк безне баянга ничектер абый безнең баянда гармонда әти минем уйныйдыр, гармонда инде бик яхшы. Син музыкаль гаилә. Музыкальный гаилә, әйе, бабай җырлый. Әни ялган. Әби скрипкада. Юк, әби скрипкада уйнамый. Шулай баян булгач, нишләптер безгә фортепианодыр, скрипка не рассматривалась. Хәтта что теге кандидатурада. Әйе, народный инструмент. Халык уен карады. Халык, әйе. Мен сөйләшкән арада минем Синең нәрсәләр суганнар уже суганнар борынынан күзеннән борыннан кирип күздән чыга башлады ди. чыга башлады. Берәр таба Файдалы. куя торсак, Табада син берәр таба түгел, ул беләсеңме, ул Кукмара табасы. Кукмара табасы. Кукмара табасында тәмле итеп суган белән кишерне син кыздырып аласың, шәп? Әйе, кыздырып алам. Мин сиңа тәкъдим итәм, беләсеңме, кишерне угычтан чыгармыйча гына кыздырып алырга. Чөнки синең менә мин өйрәтим инде бераз гына. Шүннәттә бәрәңгеләрендә иррәк булачак бераз гына шәп. әйе. Бу иратлар ризык инде. Әйе. Иратлар вак утырамалар, иратлар. Суганы калан иде. Тураган Шәп була. Тура күрәм. Кишерендә дә турап кына куйсын. Мин өйрәтим инде бераз. Мин сәр үзем белдем диярсең, яме, мин өйрәткәнне. Булат, минем бер бәрәңгем менә артык. Мин Илшатка биргән. Бир бер бәрәңге булса, ул да сиңа бәлкем берәр генә кәбестәне сырны берәр нәрсә биреп торыр. Я, Илшат, әйе. Менә Булат, син Уен кыранда уйный беләсең дин? Кишер турага куштың да эррәк итеп мен күрсәтә әле ничек кирәк булганын. Белмисең әле кишерне түгел. Сине генә тик Кишер картинда, киселмәс өчен башта, аңлашылдымы? Бүләсен ашы 4 өлешкә. Әйе. Анасын тагында берәр өлешкә бүлгән кисен ашы. И китте менә ул. Чал. Тиз генә. Тормыш өйрәтә ул. Әйе. Син бит әле безнең студент түгелме син? Аңладыңмы? Ничәнче курста укыйсың? 3нче курста. Сөйлә, син кая укыгансың? Сөйлә. МГУКида Чаллыда укыйм инде. МГУКи филиалы бар безнең. Московский государственный университет культуры и искусств. Әйе. Дип атала. Аксынча. Шуннан анда неужели бер уен кыранда өйрәтмәгәнсең уйнарга? Анда инде минем социально-культурный деятельность бүлегендә укыйм. Ул нәрсә үзенә теге ала үз ишенә дип әйтик. Социаль белән инде кешеләр белән аралашу, сөйләшүне. Син теге Барысы да бар. мәдәният йортында эшли торган теге клубта эшли торган секретарьләрме әллә син? Әйе, шундыйрак итеп. Клубка кайтачак. Татарстанның берәр авылы сезгә бәхет елмаячак, берегезгә генә сезнең авылыгызга клуб мөдире булып кайтачак. Илшат Хамадиев. Шулаймы? Нәкъ шулай. Үзе җырлый, үзе оештыра, нәрсәне эшли торган җегет. Хәтта пешерергә дә өйрәтеп җибәрә безне булып. Сал. Салдыңмы? Сал, әйе. Ишендә сынашал да, сал да дөресрәгә. Һәм булат керек. Бу вакытта диләрә инде, диләрә. Булат, минем эшем готовый. Әзер. Миңа кирәк монда берәр приправа. Минем берәр приправа юкмы? Әйе. Бездә бик күп беләсең, тәмле эшләр. Менә кайсысы кирәк, кайсысы эшли өчен син сөйләп ал. Тәмле кешеләр гадәттә теге саласың, инде син шулай. Салам мин яратам, әйе. Махсусларын Һиндистаннан алып кайттырасыңмы? Барган җирдән алам инде шунда. Кая күрәсең? Төркиядә. Әйе. Төркиядә булган юк. Кайсы кибеттә күрәм, шуннан алам дисәң кирәкме? Мәгә сал. Әйе, Син апарасың башта, әйе. Юк, мин кирәк. Монсы кирәк. Ярамый сашамады. Эше әзер. Хәзер миңа тышына кирәк булачак бер стакан кайнаган су, майонез һәм сода туз белән. Һәм син камыр ясыйсың, шулай. Камыр ясыйм, әйе. Алып торабыз алайсың. Һә, бута битрәм дә, әйе. Битреп. Эше әзер. Аңлашылды. Син менә син бәрәңгене туры беләсең икән бит. Син ләкин бәрәңгене монда сала күрмәйме? Бәрәңгене турысын шунда сал, фарш белән бергә. Без аны булгатырбыз. Сәсәләр аны килеп кулыңыздан кисә күрмә. Безнең инде монда кеше белән суган кыздан бәрәңгесен каранчык тора, я? Тирәндә җигәт, Миннән күреп инде. Синнән күреп. Я син кабарны әзерлисең. Илшат. Әйе. Менә син 3 яшьтән җырлыйсың. Кеше үзен гадәттә хәтерли башлый кадәр бер 4-5 яшьтән, әйеме? Мин мәсәлән 5 яшьтән үзен хәтерлим кебек инде беренче төгенә сез анда әйттем. Үзек. Үзек, әйе. Фрагментлар.
Сен 3 яшыңда хатта неде жүргенде хатırlayым деп еді. Хатırlayым. Деңгізші болды, нәрсе турында. Диңгізші боламыз кәшмен зур карапта yüzуші, дауыллар белән көрәшіп дарьяларны гизуші. Шындайрақ жырлайдым. Бөлекей шақта. Матрос бейілмей баштаған еменде. Шуңа бір ремикс жасар атылабезімсің қазір? Бұла. Бар еді бала шақта шындай жырлар деп. Сен менде конкурстарға қоларда қатнаштың Шалды шәһәрінде. Сені қатнаштыралар деймін шылай жоқ. Сен керек ме? Керек ме салық сені ақыры? Қатнаштым енді, созвездияларда қатнаштым енді. Қаминде шын-шыннап танылуыны сеңа Туатағар жері фестивалі берді. Шылай бет? Әлбәтті. 2013 жылда сен қабатланмас тауыш номинациясында жыр башқарың шылай бет? Менде жыр? Сені ізлейм деген. Бір қошымтасың мына. Her kişi parlı tuvadı, benim parım kaydara. Көрмей қалырмын deyip қорқам, өзің мені ізлеп тап. Іздеп табасы жоқ, Шалды шәһәрінде 21-22 яшілік Ильшат Хамадиев Ошарға пішірге бүгін үйрене. Фатиры бар, кандидатура. 1-2 жылдан міне деген Кио болашақ. Бұта қарап тұрмасын, Ильшат. Кемен әсі, Бұлат еште бес, сентегі. Бұлат абы деп дәрсенде қарсы келмеймін де мен. Еш бара бетіне менің. Егітті біз еш. Так, барысында бұлғатып. Мұтсында салайық ма? Тәкім бұл суытыра керек. Әзірек соғынсын, Соғынсын біразына. Қолың пішімәсін. Сенің де қазір алып қоябыз шет керек. Көрдің ме? Мына бұл марат табасында шумды шәп. Бұтын суған кешілер, бәрәңгілер бұтын сақыза киімей екен махина. Киімей. Менде бар. Самый главное, я. Үйленгеч керек бұлар. Менде үйде бар ма деп табам? Бар ма? Әйбет. Шәбек. Шәп, бик шәп. Мен арши. Енді Дилара сенен сұрайсың келе, сен 2008 жылда біздің сахнаға үшім аяқ басы мына эстрада. 2007 болдың ол, 2008 ме? Зур сахнаға мен аяқ басы ол. аяқ басуым 2007 жылда болды. Йылдызлар фабрикасы аша. Сен эстрадаға кірдің шылай бе? Әйе. Йылдызлар фабрикасы мына. Қазір көз алдына кетер, озғанын неше 7 жылда? 7 жыл. 7-8 жылға яқын еме. Шу уақыттағы Дилара білән қазіргі уақыттағы Дилара Динова шағыштырсаң, ненде өзгеріштер бар. Мендерегеде ұл башта, һәм қазір. Мен қалса сен өзгермәдің ке? Әйе, мен ада шулай. Тышқы қияфәтің білән өзгермәдің. Әйе. Ұл уақытта енді бигерек сен теге сөйләш медеріңді бетінде шынды ұялшанырақ сынай. Қазір талай көп сөйлештің болған енді. Мәз бардыр енді. Ақыл кіре башлады. Ақыл кіре башлады. Кіртелер. Кіртелер. Тұрмыш деген. Әм сенің дискларың бір дискіңді не көрген? Әйе, қазір екіншісін. Әзірленіп келе? Әйе, продюсеріміз білән Гүлнара Абаева білән екінші дискіні жырлар топлайбыз, фотосессиялар ясадық. Һәм вот уже. Міне қошан табадан шешек, яңа елға мәлі? Жоқ, бір декабрь башларына, ноябрь азақларына. Бізге ең бірінші болып тапшырысында алып келіп, мақсус сеңа берем болады. MTV каналына һәм меңа, еме? Әйе, ярар. Сөйлештік анда Менде отматсыз. Сенің үшексің, сенің. Менің шикарный ребят бара. Шикарный бара deyip, yok альбом üstünde iş bara mı diyeyim? Альбом үстінде іш бара, әлі мен бір альбомда шықмады. Әлі сенің ершіңде. Әйе, яңа кірді бит әлі. Әйе. Не дерек жырлар көбірек топлайсың? Халық шан, халық жырлары кіртесің, неде композиторлар бәшесің? Сен бит әтейін өзі ешер язату күмісің? Әзірек яза, шында ие өзі. Әтейінің бірек жыры болашақ мы? Бұла. Әтейінің неде жырын жырлайсың? Мәхәббәт не мекен ол деген бір матур жыр жазып берген еді ол. Некен ол күйін язамы, сөздері де? Күйін. Шағыр, кімді шағырлар білен көбірек? Біздің енді өзіміздің шалда ешеп, ижадта тұрған. Шағырлар шақты көп? Әйе, көп. Зелиха Минхажева бар. Ғали Ахмет Шахи. Аны біләріз, Лейсен Калимуллина бар. Міне өпкелетесінің сөздерін язды шылайық. Өзіңнің күй yazып қараған, жыр шығарғанын деп ма? Міне әлі көптен түгілгіне
сүзләренде кийимде язып караган идем. Бу неге инструмент калтырыпсың бу? Нерсеге калтырыпсың? Гитара беләнме? Гитара белән, менә шулай. Баянда уйнамый дисең дә, Алдында жыр язам дип утырмадым инде. Просто менә шулай утырдым да, күңелләр менә шулай чыкты да, сразу гитараны алдым да, диктофонны куштым да, шунда ук җырладым да, сүзләре дә, припевы да чыкты, шунда ук и көе дә чыкты. Әти тыңлап карады да, улым бүтән язма диде. Әйе. Тез язылган җырлар, алар гел обычно уңышлы булалар. Чексең бер нормаль ки чыктымы җыр? Нормально. Иштер булса. Диләрә син композиторлык өлкәсендә үзең сынап караның бармы? Юк, мен җырлар язып караганым бар, ләкин минем килеп чыкмый. Бәлкем илһамны көтәргә кирәктер килгәне. Әйе. Бәлки. Яхшы, без илһамны көтеп тормыйбыз, көтәбез инде мантыйның пешеп чыкканын. Мантыйның тышы әзер, эче әзер. Әйе. Буларны берләштерәсе генә калды. Әйе, җәй. Берләштереп Бөкләп. Мантыйварка кирәк безгә, хасуны куя башласак та. Ярыйдыр. Кайнап чыга торсын иде. Синең чүлмәкләрең әзер, монда хәзер барысы бу процессны без дәвам итәчәкбез дуслар. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Достар, тәмле көрәшебез безнең кыза Илшат Хамадиев һәм дә Диләрә Илдинова арасында дип әйтик. Я, Илшат, сал инде буларны. Чүлмәкләрне тутыра башла. Тутырып куябыз. Тутырып, өстенә помидор салам ди хәзер бу җегет безне гаҗәпләндерергә уйлады инде. Нәрсә килеп чыгар? Пешкәч без белербез әлбәттә. Курыкмаямы? Курыкмыйча, шабиттиреп. Бәлки сиңа зуррак кашык бирергәдер, син тегә. Юк, нормально. Нормально, булдырасыңмы? Булдырам. Шүмештә бирә алам. Диләрә Илдинова, кемнәр күрми монда безнең су кыза башлады. Манты баркы. Бу зур пилмен була мәллә дип сорыйсым килгән. Бездә пилменнәрне шулай киселәр күрәсеме икән сез юк икән? Белмим, безнең якта менә шулай. Мантыны шәшләр. Әйе, җәяләр дә алып итеп, монда урын булмагач. Теге зур куна тактасы булмады инде, әйтмәгәнме? Зур куна такталарыбыз юк. Үзең белән бәләкәйрәк, олорак кирәк. Бәләкәй була инде манты. Ярый, без бәләкәй манты. Авызга сыяр әле бит. Үзен пилмен урын ашабыз. Әйе. Син бардан җыясың, саны бераз булды. Әз генә җыярмын да, бигрәк булды. Сезнең якларда бу әлмәт якларында инде. Шәхсән безнең гаиләдә шулай әсәләр. Шулай икәнләр иде. Аңлашылды. Калган камераны тегендә куеп шулай бит. Әйе. Яхшы, әйдәгез сөйләшеп алыйк әле. Син сөйләшәтер. Татар җыры фестивале хакында. Сиңа кадәр без диләрне сөйләшеп алык. Университет мәсьәлә сөйләрмен дип. Иң беренче син татар җыры фестиваленә кердең Йылдызлар фабрикасы аша шулай бит. Әйе. Бу 2008 елда. 2008 елда. Аннан соң инде 1 ел узгач Алтын барс премиясына лайык булдым. Ел ачышы номинациясында мин еңеп чыктым. Һәм инде икенче җыр башкардым миңа. Кирәк миңа игътибарын җырын башкарган идем. Минемчә һәр җырчының үзенең яраткан композиторы була. Син яраткан композитор. Ленур Зайнуллин миңа бик күп җырлар яза. Миңа аның җырлары гел тур килә. Үземә миңа ошый, миңа килешә дип торам, уйлыйм мин. Диапазонга да карап әйе. Күп җырларны ул яза инде миңа. Димәк, альбомында каядыр бер 70% аның җырлары була. Әйе, икенче дискымда бик күп җырлар Илмира Нагимованың дустымның миңа җырлар тоже язып бирде. Икенче дискка инде аның җырлары керә, әйе. Сез ничек тә булса, менә син тема әйтәсең җырларга, мәсәлән, шундый. Мин шигырьләрне табып бирәм дә инде, мәтәм Илмир дустым. Миңа менә шундый шигырь шада иде, миңа бераз җыр язып бирә, ул сорый инде. Тизме, салмакмы нинди темпа, әйе. Мин инде ничек күрәм ул җырны. Шулай итеп бирәм дә, инде миндә күз алдында тотып инде. Сиңа, мәсәлән, мондыйрак килешәчәк дип язып бирә. Саунд продюсер булган, музыкаль продюсер кебегрәк тә. Шулай үзебезчә. Чыга инде, бу шартларында. Я татар җырына әйләнеп кайтабыз. Андагы менә синең образлары, анда ул синең җырыңны аша башта, вака җырыңны тыңлап әйтәләрме сиңа, әйтәләр киңәшләрен, яисә син менә мин мондыйрак сетеләгән идем шул дип, киреләнгәнендә булды. Кешеләр мине инде күбрәк лирик җырчы буларак кабул итәләр. Шуңа күрә җырларым күбрәк лирик була. Һәм бу җырымда лирик буларак инде күлмәгем узынмый. Продюсерлар алай итеп катып бәрмиләр. Нәрсә теләсәң шуны тектерәләр инде. Нәрсә теләсәң шуны ки, сырма. Юк инде алар тикшерәләр. Мин ничек сырма киеп чыгам татар җырына була үзең алып кара. Бу тикшерәләр тип инде. Әйе. Я ул алтын барслар син хәзер
2 алтын барсың, андан сен 2008 2010-да алдым мен тагын бирин хаман жаратам. Жырына Хамит Маткаримов ижад этти ол жырны, кийин да сөздөрүн да яздым. Анда ол номинация. Ең популяр жыр номинациясында алдым мен. Жылдың ең популяр жыры. Алла берсе, әлі быйылда сен бит номинантлар ретінде. Алла берсе, бәлкім әлі быйылда сені көрербіз. Алла берсе, бәлкім көрерсіз де. Біз аны енді білербіз. Тамашашылардан тұра енді тауыш берселер. Мына достар, әгер де дилері һәм аның жыры жеңіп шығуын тілесәгіз, тауыш берегіз www.totarjыры.ру сайтына кіріп, аның жыры үшін сенге ол номинантлар ретінде бар. Тотар жыр айтамыз енді 2 тоқта қойып тұр. Міне сема микрофон. Шаярта. Тотар жырында башқарған жырларының қып бірәсін болса да башқарым бізге. Жырлаған. Біріншісін керек мен аяқты барын. Әйді. Ярат мине, ярат сип назлап шешлерименен, сыйпа иңелек жаныйым диеп, жылы сөзді айтсаң мин эрермен, язгы бузлар кебек миңа әллә ни күп кирәк ми, жите миңа жылы карашың, мине шексіз бәхетле итәр өчен игътибарың кирәк җанашым. Афарин. Бик матур жыр. Бик яғымлы башқарdım. Хәзер рәхмәт. Біздің Ишин салсам буламы инде? Ендігі қамайдасы келіп, пилменнің ішлігін салабыз инде deyip. Алай демейді. Бұл пішіп шықмыша мен мұны әлі манты боласына ашқанмайым. Ишин салабыз? Бұл көпті болды әлі. Шо, пилмен қалып салмайлар деп. Илшат, бісіме сейершкенде Илшат нешті екенсің бұда. Пішірі бітірі яздым мен енді. Илшат, әтті ғойғын деп мұны бітіп пішіп шығасы да бар. Қазір тағарыз, күні сырнығыны шығарады теркадан. Күнлер көрмеген Илшаткен шүлмәк жетті ме? Шүлмәк. Жетті. Дұртыншы керек ме? Yok. Әр бір шүлмәк бұл ішлікні салғаннан соң помидор да қойған бітәлі. Башта сметана, помидор астына. Сметана міне, сметана үстіне помидор батырып қойған. Сочныйрақ болсын деп. Шубалырақ болсын үшін деп шаймын. Әм үстіне сырда болсала. Әлі мұн березі қоршаған жоқ, Илшат. Биксемді боларға тейіш. Сен үшін апта енді повар баласы екеніңді Исватлап Мен де дүрісен күн еткенде түге абыйым өзі түге пішірінерге яратқаш, мен түге... Сена бик көп тұры келмәді енді? Бик көп тұры келмәді. Сен соғытса бағана жоғансың, тәкіні кәшті. Сенің дамаладың мен пішірдім. Бөлмені жегіштіріп бұл кәштірілеріне соғытса мады. Братан. Я пішіресің, я юасың енді. Сенің бірсі. Кәмілі ақшысын келсе жуарға. Әйде. Шылайық тұрыш деп. Кеттік. Салабыз. Мен біріншісін енді. Ұрықма сен Илшат. Сен қарбір ішінемен тәуәкәлі. Сен мені біразына шекленесің кебек салғанда шеклене бір қашын деймі? Сал отырып, ератлар нешін тәмілеп келіп шығарылесің. Чүнкі алар зор кесеклерден тұрылар біріншіден. Әм бітмесен тұтыралар. Тәмілеп ішінде тұтыралар, әйет тұзына тұрар. Шындай бұл, құрықма. Сырында әлептігі оғырақ ұлыштан алғансың, сырында кесеклеп батсам, көндіректі бар елде. Илшат, әзір ме? Біздің дилердің мұнда мантилары дірстерге ішлік ташлыққа кірген арада, әйде сенің бұл шүлмәклеріңді қоятырық. Бисмилlah айтып еме? Әлбәтті. Шәбет шықсын. Сырын салдың бе? Салдық әйе. Ұябыз. Әрі күшті. Яқынша. Бұлар біз мантыны бүклейбіз, мұна шуайттырып алабыз. Әде біріні күсәтер бірге. Мен қарап тұрым, мен тәрелеп. Мен енді кілгенейім. Менің кілуім юққа болған екен. Бик матур башта 4 пішмақ шықты мұнда. 4 пішмақны. Хам. О, міне қазір мантыға ашаған. Бұларын енді орнаштырыға бұл әкірініп шылай бек? Енді түгі... Бұлат су біз қойнап шықты. Мезгілі жетті су қойнады. Біз қазір алабыз мой. Хам бұл тобаларын мойлайбыз да. Мантыларын тізіп шығабыз да. Мантыларын затабыз пішірдеге шылай ма? Илшат, сен бұл уақытта нешесің? Бұл уақытта мен салатыны... Салады. Келсейдір ау? Сен енді тоқталған епі сенің татар жері хақында деп кішілердің фикірі деп сөйлеше баштаған еғай ма? Бұлды түрлі фикірлер дейден сен? Түрлі фикірлер болды енді алғаш. Татар жерінде. Бұл малай
Теге сұраған кішілер күнлешу де болды инде. Булгандыр. Инде Ичерәклектең ничә анда? Не берәк? теге үзләре бөтен җырларны белеп торалар шунда татар җырында булган. Үзләре теге белмәдек, карамадык дигән бу. Шундыйлар да булды. Андыйлар да булды. Синең җавап. Инде Тырышыгыз, эшләгез, җырлар яздырыгыз. Нәрсә дип әйтәсем килә үземнең дусларыма рәхмәт, алар минем өчен инде чын дусларым. Чын күңелдән син. Чын күңелдән минем өчен шатландылар. Мен бигрәк Һәм инде- шатланган ресурсың өчен. Казанга Әйдән әйтегез. әти бигрәк тә шатланды. Чөнки сез әтигез белән бергә дуэтлар да җырлыйсыз, бергә концертлар да куясыз, шулай бит. Әтигеңнең исеме Ринат Хамадиев. Ринат Хамадиев, автор башкаручы дип әйтик әле без аны. Бергәләшеп. Әле күптән түгел менә Казанган исемен алды ул. Шуның белән котлап үтәбез. Тагын әтигә турында. Сөйлә күбрәк безгә, ул нинди уен коралларында уйный, ул гомумән сиңа нинди тәэсир ясады, синең эстрадага сәнгатькә керүеңдә дип әйтик. Ну, теге шул Белкидән үк инде җырчы баласы дип йөрәгендә мине иртә башладылар шулай җырларга, дияргә, теге Түгәрәкләргә, дияргә, конкурсларга, теге яселкадан берле инде. Шуннан инде 7нче классларда әти инде ныклап минем белән шөгыльләнә башлады. Шулай конкурсларга йөри башладым. Һәм әлеге көнгә хәтлем Син киңәш итәсеңме әти белән? Мәсәлән, әйтер сөйләп, менә әти миңа шундый җыр биргәннәр иде, менә башмәдә продюсерлык үзәгеннән шундый җыр тәкъдим итәләр. Әти менә бу композитор тәкъдим итә, тыңлап кара әле, үз фикерен әйтәләр. Мин менә мәсәлән шикләнеп торам, син нәрсә әйтерсең икән дигән шундый буламы? Әлбәттә була. Әллә теге әти, син бит инде син башка буын кешесе, мин инде үзем хәбит яхшы беләм, әйдә. Өйрәтмә. Кайбер чакта андый хәлләрдә булгалый, но барыбер Соңгы сүзне. соңгы сүзне әти әйтә инде. Син әтиңә әйтәсеңме? Әти, бу җыр сиңа вариант түгел. Лишне. Мин киңәшләшәм, шулай. Киңәш итәсең аңа. Аңа да ул да миңа минем бер эштә әтисез бармый дигәндәй. Ринат абай, молодец. Бергә сезгә әле иҗат итәргә, җырларга язсын. Бу вакытта безнең мантилар Мантыйны пешерергә куйдык һәм мин салатка тотындым. Салатың синең бик Гади була. җәйге булачак. Ләкин аның заправкасы әзрәк не Үзгә. Әйе. Башка булачак. Без яблочный уксус белән май, шикәр кушып, Май, шикәр. зәйтүн майы, шикәр, Ул уксусның исеме дә бармы әллә тегә? яблочный уксус. Башамел. Синең, кстати, бармы соң яблочный уксус? Бар. Бездә алма уксусы да бар, кирәк булса, ахади уксус да бар. Кирәк булса, бер чактан да уксус ясыйбыз без. Ярар. Безнең могҗизалы суыткыч бар. Әйе. Иншалла. Кәбестәсе җитми калды. Күпләрне кызыксындыра инде менә әбият кызларны. Монда яшь егетне, инде танылып килүче егетне дигән яра бар микән, һәм мәхәббәт турында, җырлый мәхәббәт турында дип әйе. Әллә ул урын әле вакантныймы дип әйтик анда, бушмы? Кызлар әле сиңа кайда хатларын язсыннар, электрон адрес, башка социаль сетьләрдә син үзең бармы? Илшат Хамадиев булып ничек табарга сине? Әлбәттә шулай бөтен кеше, бөтен җырчылар сымактыр инде мин ВКонтактеда бар инде. Утырасың? Әйе, шунда утырам. Син Табышта басып та торам. Әйе, басып торасың, так? Әйе. Хәзер Инде контактта утырмаган кеше юктыр да. Бар? Бар. Син беләсең әллә булар? Минем кызларым берсе әле контактта түгел. Ну, әле аларның яшьләре бит бәләкәйләр. Әйе. һәм инде шунда берәр сорауларыгыз булса, Жазырга була. Юк, сорау дигән, син әйтеп бетермә, син темадан качасың. Бармы сөйгән ярым дип әйтсин. Камерага карап. сөйгән ярым әлегә юк. Чөнки мин сине эзлим дигән җырны әлегә хәтлем яратып башкарам. Диләрә сиңа да килеп инде төсләресе киләм, сөйгән яр хакында. Сөйгән ярым син пешергән ризыкларны иттемләп ашыймы? Сөйгән ярым бар. Әйе. Мин пешергән ризыкларны ашый. Әйе. Күпчелек ит ризыгына, камыр ризыгына. Ит ризыгын күбрәк яратам. Нормаль иратлар кебек инде. Нормальный ират буларак, әйе. Иҗатыңа ничек карыйсың менә? Гастрольләр белән киткәндә, кайдыр барганда аңлыймы? Кара, әле диләр сиңа бәлкем башка эш эзләгән, чөнки син белемең буенча
Менеджер. Баяннан қаласың да сен менеджер нәрсе Менеджер. Организация кахтын тамамаган эми. Заманында деген. Юк, күнләшме җибәрә. Гастрольләргә дип әйтәм. Иҗатында нидә булса роль уйный ул синең мәтәгә аңлаудан кала дип әйтегендә. Тыңлый да менә мәсәлән. Диләр бу. Бармаймын сен. Менә менә Бер көнлек җыр инде ди. Шулай димме? Берсен бу җырның Менә сен ават. Ярай. Сәлам аңа. Хәзер вакытта карый. Мантылар гына ашап ята икән. Яхшы, инде киләчәк планнар менә сезнең әле теге беләм инде. Үзеңнең концерт кую дигән планда бармы менә үзеңнең сольный концерт һәр җир чыга бит инде ул. Алтын барыстан кала дип әйтеп шундый бер кыя. Үзеңнең концертын кую. Без бер качан күрәчәкбез бу Казанда. Бәлки Казанда әйтә алмыйм. Бәлки син Әлмәттән башларга җыйнасың әле. Әлбәттә мин соңгы очракта гына куярмын дип уйлыйм. Үзеңнең ягыңдан ничектер дулкынландыра. Күпләр башы кирсенчә үз ягында башлап куйга да. Мин башка җирдә куярга да, аннары инде үзеңнең ягыңа. Мәсәлән, анда Авыллардан башларга кирәк. Төмәндә, каядыр? Себердә, шуннан башларган. Себердән түгел инде. Ярактанрак. Татарстан инде. Татарстан авыллары, аннары районнар, аннары шәһәргә күчәргә. Син бит инде үзеңнең бер программалык җырларың бар дияргә кирәк, шулай бит. Куркырга кирәк түгел. Куеп тора кирәк. Менә шулай зрәк куркам шул мин. Батырчылык җитми бирә. Батырчылык җитмәй. Әйдә, бөтен кыйлыңны алып, концертлар белән яме уңышлар теләп калабыз. Я, рәхмәт. Иншалла, камал итеп ана, әтисе белән рәхмәт. Балар концертлар кайзыгыда? Аллаһ шөкер. Әле син укырга укып бетергәнче ел калды. Тагын бу елны укып бетерәм дә и соңга тагын бер ел. 2 ел. 2 ел инде. 2 дисәк булай. 2 дисәк булай. Абыең синең музыка өлкәсеннән ерак дисең. Абыең сезнең иҗатта беренче катнашамы? Аның инде роль уйныймы? ул тиклем асаба бик уйнамый. Но менә аның турында әйткәндә инде ул теге бөтен услуглары бар, ул инде шуй бик матур җырлый. Музыка үзе шундый музыка. Җырласа җырлый инде. Җырга гына китмәде. Бик музыкальный кеше, ну җырга шул сфера бик ошамый инде. Шуңа китмәде. Ул башка бизнеста. Шунда үзенең эшләрен ясап Эшләп йөри. Әйдә Диләрәнең абыйсы белән апасы барлыгын мин беләм, ул теге тепшик бала булып үскән. Алар хәзерге вакытта. Апам гаиләсез әлегә. Абыйның 2 баласы бар. Бер кызы да, бер малае. Индир белән Данис. Индирны мин күргәнем бер Сабантуйда килгән. Сабантуйда әле бергә фотографияларга төшкәнегез. Шул. Илшатның кысыман ук минем абыйм да апам да җырламый. Бәлки селектор? Җырламыйлар алар. Апам минем бухгалтер, абый сварщик булып эшли. Димәк, ковка кирәк булса, тимер капкалар мөрәҗәгать итегез абыйсына. Булма. Тиләлетдинов. Акчашытларга кирәк булса, апама. Чөнки бухгалтер. Менеджментлык серләрен беләсез килсә, Диләрәгә. Җырдан тыш, бик дөрес әйттең булат. Я Илшат, мин ишеткән идем, дөрес микән, юк микән, синең әле сеңелләрең дә бар дип, Шулай 2 сеңелем Ашыга бар. кирәк аның башта дип. Шулай. Ичмасаң чыкмастыр. 2 сеңелем бар. Так. Алар нишли? Алары бик шундый. Ничә яшь алар әгәрсез? Бәләкәйенә инде 5 яшь, 6 яшь була. Шесенә. Һәм улысына 10 яшь. Миннән Кешеләр нинди талантлары бар? 10 яшькә миннән кечерәк. Алар инде улысы инде җырлый да, бии да инде. Музыкальный, барысы да музыкальный. Гел музыкальный, менә концертларда да шулай катнаша башладылар инде уже. Икесе дә. Дуэт икесе бииләр алар шундый. Шигән биюләр, шундый индийский биюләр алар. Менә сиңа бат. Менә кем үссеннәр, әлбәттә артист үсмичә кем үссен дип алардан дигәнме? Яши юк шулай биеп, чыгыш ясап үскән балалардан. Уңышлар теләп калыйк аларга. Я, безнең инде монда чүлмәк пешеп чыккан кебек, син саатың хәзерме? Саат безнең бик гади булды, ләкин әле бүтән дигән сагыннары юк. Кәбестә кишер, бераз гына суган һәм зәйтүн майы, тоз. Шулай бит. Бөтенесе тегелле инде саатлар. Диләрәнең салаты бер карап торышкан гади булса да, ләкин соус хәзер бик кызыклы булачак. Соусны әйтеп куйып алдан нәрсә безнең соуста? Зәйтүн майы. Зәйтүн майы. Башта салабыз алма
уксусын әйе. Аның үстіне салабыз шекер. Шекер. Һәм қауып қарыбыз. Тәме ашқылтын булырга тиешле. Шуның үстіне зәйтүн майы, тоз һәм да салабыз да бутыйбыз. Бітті кетті өсірім. Инде қабатлап әйтейік, матур жылы сүзлер біздің генерал спонсорымыз сақында Кукмара металл сауытсаба заводы ашық акционерлік жәмғияты. Кукмара сәуде маркасы вақыт білән сыналған сауытсаба Герман технологиясы бойынша Рәсейде жетіштірілі. Әлі биттігі оңайлылығы үшін үйден шықмыша ғана егізге кетіріп берулерін білесәгіз, интернет кемет ашада заказ береге мүмкін кетіріп берер табаларын, кәш түрлерін, жарунларын, Жаның нетелі. Жаның нетелі ассортиментлары кең табалары менә мындай бик зур рәхмәт безнең генераль спонсорыбызга. Ә хәзергә тәмле көрәштә реклама. Шулай итеп бүгенге тәмле көрәшебез ахырына якынлашты. Пешеп чыкты кебек монда мантилар да, пешеп чыкты монда шүлмәкләр дә, ягъни шүлмәк ишендә булган итләр, бәрәңгеләр дә. Я, мин кап караган әзер көне башлый, шүлмәктән башлый. Әйдә миннән башла. Синен башлый. Диләр. Берәм син сатынан башлыйсың, килен чаттым. Бу салатның бөтен сире карап тормагыз, гади дип әйтәм, дуслар, бу гади генә салат ул, син моның бөтен сире соусы тегән алмалы уксус, ялгышмасам, зәйтүн майы һәм дә шикәр. Тәмлеме? Индер бу. Пикантный. Сирле салат дип атая. Пикантный мен татарча тәрҗемәсен бик белмим. Менә калса сирле, йомшак һәм ягымлы салат. Әйбәт. Ягымлы, үзе шул вакытта бераз әшкелтен тәмле дип тора. Шикәрен сизмәдем. Шикәр дә бар кебек. Сизенергә тиешле. Сизенергә тиешлегеме? Ай, мантины мен бик яратам инде. Ришат беләсең икән юк икән. Ләкин мантины иң яраткан ризыкларның берсе. Киттек. Ne xabarlar bizinde? Ну ничек була? Ай-яй-яй. Во! Ай-яй-яй-яй, мондай несілер болмысың ма? Ай, Ришат нахон қап тұрмайбыз. Маша. Қап қара инде булат. Шәлер тамай бәтті. Аты манты тәмсіз болып тұйылыр деп құрсасың ма? Шын күмай шын еректен. Во! Ишке шылған. Е! Менікінде қап қара. Шүлмәкні, ай, шүлмәк қарна, шүлмәк қарна. Нәбиелі. Не, болды. Жаңа қорқып тұрмайбыз. Мен абырасың сәлімлі сен шүлмәңді аши помидор. Помидор ол істегіне, ол біреугіне. Моторлық. Ол батыр болып тұра. Мектебінде болып піші. Әйдә, мен оны біраз ұлғатып алам. Бүтін нәрсе пішкенге ұшаған. Олым шәлі піші апса да. Нешек? Тәмлеме? Бұлған, Ришат, сен бір шақыр пішесің ма? Бір-екі тапқыр пішірген бар енді бұл шүлмәкні. Дұрысындай. Ол тіклім мастер түгіл шүлмәктен. Бұл яшың ішін енді шүлмәкте пішіре башлағаш. Үйленерге боласың ма деп. Салатында. Әйде салатын әзірләді бейді. Фирменный салат. Хамадиевларының үйінде әр концерттен соң тезгене салат. Ашыладырған салат. Сереп атала. Капричио. Шаллыша. Бек витаминді, бек рахат. Жоқ бек пикантлы салат деп етерем мен. Сен маған зәйтүн майы салды ғой, дейме? Да, Әйеліндегі сен мәні бетемін, менде біраз ішкірдік кетіп мұнда. Бек рахат. Бек жемем һәм бек тәмле. Бек отыршылы салатында қойып біз ана. Нәрсе деп етем? Бір нәрсе деп айтыңды? Сема кешілі біраз. Біраз ғана теген минус білән әйтерге болайында әзген. Минус сәлмекелі яшілігі білән әлі, билігі білән, тәжірибесізлігі білән болса, сен ойынды бек ноқта 5 хәтті плюс білән. Мантиларым жықты да атты міне. Ой, рахмет болады. Қауып қарады. Манти әлі бізде әзірлегендер үйгі бүтіндей. Қойдырымда несәдір болған болса, шоңа көре бұл бүтін фактларын деп етегенде көзе алдында тұтып. Әлбәтте ендір бір үстінлігін дейсен берес тәжірибелігінде зорға. Ришат, мен сен әлі бүгін 5 хәт минус білән қойды да, бұл сен білесің бек зор. Бәйя үйім шыққан. Бек зор бәйя. Енді біздің генераль спонсорымыздан, яратқан спонсорымыздан Кукмара металл сауытсаба заводы ашық акционерлік жәмғиятінен шондай исәлеклі бөлектер. Исәлеклігіне түгіл бұл. Практикада қолланыла тұрған бөлектер сен адилері. Рахмет бек зор болады. Әлбәтте, Ришат, сені де қалдырмыз бөлексіз. Рахмат. Бұл таба сенекі рәхаттанып, ыздыр, пішір, үйрен кулинари ұсталықларына түшін,
Түшүнүп жете алмасам шалтыратып мына коллегаларымдан кеңешлер сұрап, үйретирлер, барысына түшүндүрүрлер. Жарый. Енді келешекте әлі кім біле бит. Тагын кабаттан очрашырбыз үзебезнең аш су бүлмәсендә бик мөмкин. Кемнәр инде безнең тамашачыларыбыз өлгермәгәннәр, әлеге рецептларны күреп калырга, аларны сукый аласыз Ирек мәйданы газетасыннан, язылу индексы 16886. Диләрә һәм дә Илшатка без чиксез рәхмәтләребезне белдертәбез. Татар җырында Сезгә зур рәхмәт. бәлкем күрербез дигән теләктә калабыз. Уңышлар сезгә, иҗади уңышлар, эшләрегез гөрләп барсын, яңа җырлар, яңа клиплар, гомумән иҗатыгыз әле гөрләп ташып торсын. Сиңа да булат рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Безне программага чакырганың өчен. Рәхмәт. ТМТV каналына тәмле көрәшебез. Очрашырбыз. Дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык. Сау булыгыз. Сау булыгыз.